Соңғы берничә атнада республиканың суқырлар һәм начар күрүчеләр социаль реабилитация үзәгенә килүчеләргә тыныч яшәү бетте. Хөкүмәтнең әлеге үзәкне ябу турындагы карар проекты аларны борчуга салды. Бу проектта республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы бюджет чыгымнарын оптималь дөрес куллану максатыннан суқырлар үзәген ябырга тәкъдим итә. Күрмәүчеләрне компьютер, телефон белән эшләргә өйрәтүче Марсель Гайфуллинның бу мәсьәләгә карашы мындай. Сайлауларга хәтле куелган иде проект постановление бу центрны ябу турында, именно ликвидация турында. Без инде телевидение чакырттык, телевидение килде, монда төшерде. Һәм сайлаулар алдыннан бу проект постановлениене алдылар. Аннан соң сайлаулар бетүгә икенче көнне үк безгә монда тикшерүләр килде, тикшерүчеләр килде. Тикшерүчеләр алар мондагы бүтән документацияны тикшерделәр. Укучыларның урынында булуын, укытучыларның урынында булуын тикшерделәр. Change.org сәхифәсенә яздык инде петиция. Анда хәзер 83 меңнән артык кул кую бар. ТНВ телеканалына мөрәҗәгать иткән идек, алар килделәр Шаллы филиалына тикшерделәр. Анда тикшерүчеләр алардан качып та йөрделәр. Шуннан соң инде ТНВда бу репортаж чыкмады. Алар монда килергә тиешләр, аларны монда китермәделәр. Тумыштан күрмәүче Мәүлия Бәдретдинова өчен әлеге үзәк икенче йорт. Биредә мине компьютер, телефон белән кулланырга, бу дөньяда югалып калмаска, үз урыныңны табырга өйрәттеләр, ди ул. Аныңча хөкүмәт күрүче һәм күрмәүче инвалидларга бер төрле карый, әмма бу дөрес түгел. 90% информацияны кеше күздән ала бит. Аны бөтен кеше әйтә шулай дип, әмма ләкин нишләп шулай һаман кысмакчы булалар? Менә бу бит инде дөрес түгел. Равнять итәргә инвалидларны, менә күзле инвалидларны, суқыр инвалидлар белә менә равнять итәргә дөрес түгел дип саныйм. Күрмәүчеләр үзәгенә йөрүчеләр сүзләренчә, хөкүмәт әлеге үзәкне япмаса да Дубравный урамында урнашкан Восхождение үзәге белән кушу яклы. Әмма анда суқырлар өчен шартлар тудырылмаган. Күрмәүчеләр үзәгендә иң олылардан саналган Азат Җәмдиханов моны эшләргә ярамый ди. Күчерүгә ярамый. Нигә әйтәм? Суқыр кеше һәм ишетми торган глухонемой кеше, алар бер качан да бергә укый алмыйлар. Если хәзер күчерсәләр, шул Дубравныйга дигән, мин аны белмим дә кая ургам. Анда мин вообще бара алмыйм. Мин генә түгел, күп кеше анда бара алмыйлар. Бу центрны, видимо, министерство тырыша любым способом ябырга. Почему? Потому что монда имеш аренда түлиләр. Но ведь Татарстан безнең шундый бай регион, бөтен Европаны җылыта газ белән. Нефть. Неужели инвалидларга, суқырларга шуны кысарга тиешләр? Аны или аңламый торган кешеләр анда шуның белән заниматься итәләр, или вообще белмиләр, суқырлар белән ничек эш алып барырга кирәк. Конечно, үзебезнең дә җитәкчеләр бар. Или алар куркалар. Үз положениесе өчен. Почему-то алар вот менә монда беркем дә булса, ярый бит инде кем дә китсә, хотя бы директор, моның центрның бардыр бит, наверное, директоры да. Суқырлар һәм начар күрүчеләр социаль реабилитация үзәге җитәкчесе Владимир Алексеев күп вакыт журналистлар белән әлеге мәсьәлә турында сөйләшергә теләмәде. Азатлыкка ул проблемалары үзәкне Мәгариф министрлыгы карамагыннан алып, хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы карамагына тапшырылгач башланды ди. Как нас передали из ведения образования в ведение социальной защиты. Система финансирования в социальной защите несколько отличается от финансирования образования, и поэтому здесь совершенно другая правовая база, то есть и Безне Мәгарифтән социаль яклау өлкәсенә тапшырдылар. Яңа идарәдә финанслау системасы да, хокукый нигез дә, нагрузкаларда, эшне башкару тәртибе дә үзгә. Без яңа шартларга күнегеп бетә алмадык. Узган яз безнең финанс хәлләр бик начар иде. Хәтта хезмәткәрләргә хезмәт хакы да түләргә акча юк иде. Әмма әлегә җитәкчелек үзәкне ябу мәсьәләсен туктатып торды. Бу безгә яңа шартларга күнегергә бирелгән вакыт дип аңлыйм мин, диде Алексеев.
Ну, наверное, дали нам время, я так полагаю, адаптироваться. Республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының матбугат үзәге башлыгы Рафаэль Гиниятуллин бүгенге көндә үзәкне ябу мәсьәләсе каралмый, гомумән андый карар кабул ителгәне юк, диде. Документа о закрытии данного учреждения нет, и, соответственно, в настоящий момент учреждение работает в обычном формате. Гиниятуллин сүзләренчә, үзәк җитәкчелеге интернетта булган петицияне дә кем оештырганын белми. Киресенчә, Алексеев әфәнде министрлыктан әлеге петицияне ябырга булышуны сорады, ди ул.